Килгән кунакларны район үзәгендәге Төбәк тарихи музее янында тальян гармуннарда уйнап каршы алганнан соң, музей мөдире Рамис абый Нугманов кыска гына вакыт аралыгында Семберләрне район тарихы, аның үткәне һәм бүгенгесе, моннан чыккан танылган шәхесләр белән таныштырды. Делегация составында табиблар, шәхси клиник җитәкчеләре дә булганлыктан, программага районда эшләүче хастаханәләр эшчәнлеге белән дә якыннан таныштыру кергән иде. Бу тармакта беренче тукталыш район үзәгендә әле яңа гына ачылган стоматология бүлеге булса, икенчесе Урта Балтай авылындагы табиблык амбулаториясе иде. Балтайда участок больницасы узган гасырның 60нчы елларында эшли башлый. Ә монысы инде заман таләпләренә җавап бирерлек итеп яңарталар, җиһазлыйлар. Аның беренче катында көндезге стационар булса, икенчесендә өлкәннәр өчен дәвалану бүлеге урнашкан. Мин бүген моннан зур тәэсир белән китәм. Нинди хәбәрләр килә икән, алар белән сөйләштем, караштым. Вачаларны мин тоже үземә алар белән алга таба да врендрәт буду. Урта Балтайның мәдәният йортында быел зур үзгәрешләр кичергән. Моннан 30 ел элек салынган мәдәният йорты капиталь төзекләндерелә. Хәзер бер түбә астында 250 урынлык тамаша залы, музей, китапхана һәм спорт белән шөгыльләнү бүлмәләре урын алган. Бу эшләргә республика бюджетыннан 20 миллион сумга якын акча тотылган. Гомумән, Апас районындагы төзелешләргә, капиталь төзекләндерүгә быел 750 миллион сум акча каралган. Ул суммаларны тагын бер кат яңартып салганнан соң ул 750 түгел, 850 миллионга айланды. Бу эшләр Апас үзендә генә түгел, Апас райцентр үзәгендә генә түгел, авыллар да керә ул эшләргә безнең. Бу инде безнең мәктәпләребез капремонттан соң бу елны ачылдылар. 1 сентябрьгә һәр ничә мәктәп ясадык, бөтенесе мебельләштерделәр, яңа мебель белән бөтен. Ралиф Аричның үзенең әйткән теге ремонт башланганда әйткән сүзе бар иде. Менә һәрбер мәктәпкә, кая или балалар бакчасына, кая ремонт яшрыйбыз, һәрберсенә яңа мебель белән дә тәэмин итәбез дип. Бүгенге көндә Татарстанда төрле тармаклар буенча 55 республика программасы эшли. Апасның район мәдәният йорты да авыл мәдәният йортлары дигән махсус программа кысаларында төзекләндерелгән. Әле яңа гына HD форматындагы кинотеатрда җайлап куйганнар. Чагыштырып караганда без күп мәҗлесләрдә булдык, йөрдек. Мондай нәрсәләрне күргән юк, конечно. Именно авыл төбендә шундый яхшы урыннар бик тә яхшы. Бу инде бик тә тырышлык, бер яктан инде Татарстанның президентына ни белән поддержка белән яхшы гына, и шундый активистлар җирдәге булган кешеләр монда төп белгечләр үзләренә генә түгел, бөтен халыкка җиткерсен дип шуны тырышалар. Чыннан да Апаста үҗәт, тырыш һәм булдыклы халык яши. Шундыйларның берсен без Дәвиш авылында күрдек. Ул Найла һәм Азат Әхмәдиевлар гаиләсе. Алар моннан берничә ел элек бәләкәй генә мәйданда җир алып, кыяр үстерү белән шөгыльләнә башлыйлар. Бүген алар карамагындагы бу басуларда укроп, кинза, петрушка кебек дистәгә якын яшел тәмләткечләр, кабаклар үстерелә. Ташлап чыгып китәрсе көннәр дә күп булды. Әмма ләкин төздек. Җиңел генә сразу бирелми. Шуңа күрә хәзер быелгы көндә без Аллага шөкер канәгать, эшебезгә дә канәгать, җир бер энергия дә бирә ул. Финанс яктан да бәрәкәтле була, шуңа күрә тырышып эшләсәң була. Дөресен генә әйткәндә, ачык һавада бу кадәр зур мәйданнарда яшел тәмләткечләр үстерүче хуҗалыклар әле бармак белән генә санарлык. Авыл җирендә яшәүче күп кешегә хезмәт урыннары белән тәэмин итәләр. Әмма монысы инде Апастан Лилия Зайнуллина гаиләсенең кыяр, помидор, чәчәкләр үстерү белән шөгыльләнүче теплицасы. 2008 елда 13 суты җирдән башланган эш бүген дистәләгән гектарда алып барыла. Бер юлы ТНВ каналында татарлар тапшыруында бер эшмәкәрнең теплица белән заниматься иткәнен күрсәттеләр. Ул кыш иде, кыш уртасында ям-яшел кыярлар үсеп утыра һәм анда умарталар очып йөри. Менә шуннан соң миндә ниндидер кызыксыну уянды һәм берничә ел шулай төрле җирләргә барып тепличный комбинатларны карап йөрдек. Һөнәр буенча татар теле укытучысы булган Лилияның хуҗалыгында бүген сезон вакытында 45 кеше эшли. Хезмәт хакы уртача 28 мең сум. Сүздә юк, район үзәгенә түгел, авыллары да гаҗәеп тә зур үзгәрешләр кичергән, үскән, матурланган. Район үзәгенең кайсы гына ягына күз салсаң да, анда төзелеш бара, юллар салына. Бу яклар килгән, миңа мисам күптән инде килергә бүген бәхтем булды. Яхшы матур урыннар булдык. Яхшы урыннар, яхшы ошады, бик яхшы яшьләр монда, яшьләр яхшы күп. Авыллар гөрләп тора. Больничлар ясаганнар, клублар ясаганнар, барысы бик матур, бик яхшы. Авылларда байтак эш, фәнни сүз белән әйтсәк, самообложение хисабына эшләнә икән. 18 яшьлек кеше яши торган безнең җирлектәрдә шул билгеләгән референдумда билгеләп үткән сумманы, шул сумманы һәрберсе
тапшыралар авыл советларына, ул специальный счетка казначейство кіріп отыра, һәм монардан соң ул республика безгә стәмә 4 сумны стәп бирә, һәрбер 1 сумга 4 сум стей. Районда үз эшен оештырып, яңа эш урыннары булдыручылар байтак. Димәк, шәхси эшеңне башларга шартлар да тудырылган, мөмкинлекләр дә җитәрлек. Татарстанның Апас районыннан Рамис Сафин, Татарлар.